Хөрмәтле иртә дуслар, мин Гүзәл Графиева сезгә матур, уңышлы көннәр теләп калам. Һәм сезгә башкарып китәсем килә, сез яратып өлгергән җырымны саллар. Утырдым да салларга, ездем агым суларда, йөрәктә мәхәббәт барда, нигә яман суларга, саллар ярларга туктар, кем ярата шулатар. Йөрәк белән дус булмаган сагыш күленә батар. Саллар ярларга туктар, кем ярата шулатар. Йөрәк белән дус булмаган сагыш күленә батар.